Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecma'in, amma ba'd. Biz Allah'ın rahmeti bilen Şeyh Tariq el-Qahtani'nin Tevhid qagidelerinin faydaları diyen kitabına devam etimiz. Indi bugün bizim 16. qagide. Ul küfürlük bilen beyli. Nerse ul küfürlük? Hem nindiyanın türleri bula. Küfürlük indi ul gadi söz bilen etsek, ul İslam dininin hem tevhidinin qopma qarşısı. Yani kişinin İslam'ın, yeyse tevhidin yuqqa çıgaruşı gamel bulup tura. Hem ul bulurga mümkün İslam'a bir ninde qatnaşı bulmagan kişiden, yani Müslüman tugul, İslam diniyle beyli tugul, Allah'a ışanmay, anda Allah yok dip eytemi, yeyse başka dinde bulgan kişi mi? Yani ul İslam dinine anın bir ninde qatnaşı yok. Ul Müslümanlardan hem müminlerden sanalmay. Hem bulurga mümkün şulayık kişi İslam'daydı, Müslümanıydı, amma nindidir gamel kılıp, nindidir gıйбадат kılıp, yeyse nersedir eytip, yeyse yüreği bilen ışanmışı, ul şulayık İslam'dan çıkıp getirgen mümkün. Yani gamel bilen dinden çıkara turgan nindidir gamel işli, yeyse til bilen şulayık İslam dinden çıkara turgan sözler eyte, hem indi yüreği bilen dinden çıkara turgan i'tiqadqa ışana iken kişi şulayık dinden çıkıp getirgen mümkün. Hem asılda bu küfürlüknün türleri alimler türlü türge buleler. Anın sebebi arkasında, yani bilir için şuşu sebebini ni için ne bu kişiler yeyse bu etik türlü küfürlük kişiye batırgan mümkün, hem kişilerine niçe uzun saklarga tiyiş ulardan. Yani biz sanıp gideriz inşallah 5 şuşu küfürlüknün türlerin. Hem biz ni için bunu küfürlüknün türlerini bilirge gerek, kişilerine şuşu yaklardan, şu sebeplerden şuşu küfürlükke batması için. Hem kişi aytırgan mümkün, nişle biz küfürlükni öğrenemiz, nişle biz şirkni öğrenemiz deyip. Bana delil bula Huzeyfe radıyallahu anh'ın hadisi, bütün kişi dey Resulullah yaxşılık turunda soradı dey, amma min Resulullah'dan gel fitneler turunda, gel qorqыныç emirler turunda, şunday benim dinime ziyan kitire ala turgan şunday ameller turunda gel süreydim dey. Ni için? Şulardan yirak bulur için, şularga batmaz için, şulardan özümni saklar için. Şuna göre Araplarda şunday şiir var, min din naşarlıkını dey öğrendim dey, bildim dey. Anı işler için tugul dey. Amma andan özümni saklar için dey. Hem kim dey, şuşu naşarlıkını bilmedi, günlerden bir günü dey, şularga batırga mümkün dey. Hem şulayık İmam Şafii mana aytip bite, g'ilim ol dey, nur dey. Tünne bilen dey, sen ağaç utun jiyasın iken ormanda dey. Eğer de senin şu yaktırtan nurun, g'ilimin yok iken dey, günlerden bir günü sen de yılanını alırga mümkünsün dey. Mine kişi bara ormanga, hem bir ağaç ala, iki ağaç ala, üçüncü ağaç ala, hem günlerden bir günü o yılanını da elektirgen mümkün. Çünkü yani kurmedi, nuru yok. Ekimnin de nuru var, şemi var, fanarigi var debetik. Ul kure, koyda bu utun, aha bunu alam, yani g'ilim bilen. Aha kure bunda yılan, yılanını bitin kure durup tutmuy. Şuna kure mine bu naşarlıkını bilgeç, demek bu bile, şuşa yılan anı şaksa utirgen mümkün iken deyip. Hem şulayık küfürlükni de bile, eğer de şu küfürlük ameller işliyken, Allah saklasın, yani dinden çıkıp getirgen mümkün. Şuna göre birincisi küfürlükün türleri ul tekebirlik küfürlüğü. Tekebirlik. Bunu indi kişi Allah saklasın işley, bile turup haklıkını, bile turup ne bu bir dürüst ikenligin, şuşu İslam hak ikenligin, şuşu tevhid dürüst iken bile, amma bile turup şu dünya için mi, kişi sözünden korkup mu, nedir vazifa gerek arkasında mı, ya ise o digine tekebirlene, niçeydi müşrikler eyteleri, niçeydi mine sizin kavminde peygamber çıktı, bizden kabileden peygamber çıkalmı bitindi hazır deyip, bu bitindi min şeyinde min hazır sizin kabileniz yaxşı deyip eytim mi indi deyip, şunday alarının kabile yaratu şunday hisleri bulgan. Ya bu tekebirlik bula, kişi bilip tura boyu bir dürüst ikenligin. Bana indi kitirge bula Yahudler küfürligin, alar hatta özleri de eyteler, Resulullah'a da eyteler idi, hem alar Medine'ye de koşup geldiler, yani haklarını bileler, ama şu tekebirlik arkasında alar şunu kabul etmiyorlar. Şular Firavun'u biz biliriz, ol bileydi, yani Musa aleyhisselam, hem Harun aleyhisselam, yani haklık bilen kelgen bileydi Allah subhanahu wa ta'ala şu dünyalarını barlıkka kelgenin, ama de lakin ol şu tekebirlik arkasında hazır indi minnen kişiler getirler, meni kaldırırlar deyip. Hem şulayık delil uğulur aldından indi ol
тәүбәгә килде, әмма инде Аллаһ Субханаһу тәүбәсен кабул итмәде. Һәм шулай Иблиснең көферлеге, без беләбез, Иблис, шайтан, ул алдан Аллаһка иң яхшы гыйбадәт кылучылардан иде, фәрештәләрнең өйрәтүчесе иде. Әмма тәкәбберләнеп, ул хәтта Аллаһ барлыгын да белә, аның гыйлеме дә зур. Әмма шу тәкәбберлек аркасында шулай ук көферлеккә батты. Менә бу тәкәбберлек бик куркыныч һәм бигрәк тә менә без мөселманнар, менә бу насихат шундый. Без, әгәр дә безгә әмер килде икән Аллаһтан, яисә әмер килде икән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән, без тәкәбберләнмичә, ошыймы безгә, ошамыймы, аны кабул итәргә тиешбез. Һәм үзебезнең гакылыбыз белән кирип, бу әйбер дөрес була алмыйм, нинди хикмәт икән монда дип, бу дөрес түгелдер инде дип, әгәр дә без беләбез икән, Аллаһ шулай дип әйтте Коръәндә. Һәм Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сахих хәдисләрендә шулай дип әйтте. Һәм сахабәләрдән, табигиннардан, зур-зур галимнәрдән шулай эшләргә кирәк дип әйтелде икән. Инде без тәкәбберләнмичә, ничек бар шулай кабул итәргә тиешбез. Менә бу иманның камиллеген белгертә торган шундый сыйфат булып тора. Икенчесе, ул куфрул и'раб дип атала, инде ул дөреслекне кире кагу көферлеге. Бу ничек аңларга моны? Кеше дөреслекне ишетәсе килми. Аңа кешеләр килеп сөйлиләр икән хаклыкны. Аңа шушы дөреслекне аңлатасылар килә икән, ул кулакларын яба, ул йөгереп китә. Ягъни бөтен яктан дагын шушыны дөреслекне кире кага. Ягъни кабул итми. Укымый дагын ул качып китә, йөгереп китә, аның тыңлыйсы килми, кулакларын яба. Шушы мин бу бер сөйләмәгез ди, менә бу шулай күрсәтеп тора, бу кире кагу көферлеге. Ул үзе мин тәкәббер дип әйтми ул, әмма ул мин аны тура ишетәсем килми, тыңлыйсым килми ди. Бу шулай ук менә куркыныч көферлек була. Өченчесе, шикләнү көфере. Шикләнү. Кайчан кеше ишетте хаклыкны һәм уйлый. Менә Аллаһ бар микән, юк микән? Пәйгамбәр чынында килгән микән, юк микән? Бу Коръән менә Аллаһның чын сүзләре микән, әллә сүзләре түгел микән? Менә Сахих Бухари, Сахих Муслим чынында дөрес микән? Анда хәдисләр бөтенесе сахих микән, сахих түгел микән? Мин шикләнәм. Яисә менә безнең җирлектә бик күп таралган кайберләр әйтәләр, кыямәт көне бар микән, юк микән? Менә кем анда барып кайткан икән дип. Менә шушы сүз белән дәген кеше ислам диненнән чыгып китә. Ул уже шушы менә Аллаһның вәгъдә иткән, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәндә, Рәсүлullah хәдисләрендә әйткән, шушы әйткән сүзгә ышанмыйм дигән сүз, шикләнәм дигән. Әле ышанмыйм дип әйтмәй ул, мин шикләнәм генә ди. Мин бит ышанмыйм дип әйтмим ди, мин шикләнәм ди. Бар микән, юк микән? Әле кем барып кайткан аңа ди? Кыямәт көне бар микән, юк микән ди? Менә бу шикләнү шулай кешене ислам диненнән чыгара. Шуңа күрә бик куркыныч булырга кирәк менә бу шикләнүдә, ягъни менә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Ва ма азунну са'ата каима" ди. Ягъни мин дә уйламыйм ди, шушы менә кыямәт көне кайчанда булса шушы булыр дип әйтә торган булганнар. Ягъни шушы кафир кешеләр. Ягъни бу бик куркыныч булып тора. Кешенең шушы ислам динендә шикләнү. Дүртенчесе, ул ике йөзлелек көферлеге. Ике йөзлелек, ягъни мунафикларның көферлеге. Ягъни алар, мунафиклар, тышкы яктан карасаң, шундый яхшы мөселманнар. Ягъни намазда укыйлар, сакаллары дагын бар, шундый яхшы, әмма йөрәкләре белән ышанмыйлар. Менә бу шушы тышкы яктан син аны күрәсең. Намаз укый, йөри, ураза тота дигәндәй, әмма үзенең йөрәге белән ул исламны яратмый, ышанмый, кыямәт көне ышанмый. Ягъни шушы Аллаһның берлегенә ышанмый, Аллаһның тәүхиденә ышанмый. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә алар ди, мунафиклар ди, шушы җәһәннәмнең ди иң аскы өлешендә, иң кайнар өлешендә булырлар ди. Шушы менә аларның шу мәкерлеге аркасында, шушы мөселманнарга хәтта әйтәләр, иң зур зыян салучылар мөселманнарның дошманнары түгел, әмма мунафиклар. Кемдә кем менә шушы карасак фитнәләрне чыгарып йөриләр иде. Мөселманнар күпме ислам тарихына күпме зыян китерәләр иде, шушы күбесе шушы мунафиклар иде. Шуңа Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне менә шу нифактан сакласын, шушы ислам динендә нык булырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Һәм бишенче ахыргы, ул яшерен гыйлем беләм дип әйтү көферлеге. Хәзер аңлатып китәм, ягъни яшерен гыйлемне беләм дип әйтү көферлеге. Моңа инде сихерчеләр, күрәзәчеләр, мин киләчәкне беләм дип әйтүчеләр керә. Менә алар шулай итеп кешеләргә әйтәләр икән.
мин сихерче дип, мин киләчәкне беләм, мин күрәзәтче дип әйтә икән, аның әйтәсе килә, мин Аллаһ белән тиңдәш дип әйтәсе килә. Чөнки Аллаһ Кур'ан Кәрим әйтә: "Кул ла я'ламу ман фис самавати вал ардил гайба иллаллаһ." Әйтте, шушы җирләрдә, күкләрдә булган яшерен гыйлемне Аллаһтан бер кем дә белә алмый. Фәрештәме, җинме, пәйгамбәрләр булсынмы? Аллаһ аларга шу гыйлемне ачмый икән, бер кем дә белә алмый. Нинди генә көчле сихерче булмасын, нинди генә көчле җин булмасын, нинди көчле генә күрәзәтче булмасын, яшерен гыйлемне Аллаһтан бер кем дә белә алмый. Булар нәрсә диләр? Мин сихерче, мин күрәзәтче, мин беләм ди. Шунлыгы белән ул әйтәсе килә, мин Аллаһ белән бер рәттән шу гыйлемне беләм ди. Аллаһ әйтә, бер Аллаһтан бер кем дә белми ди, Аллаһтан башка ди. Әмма әйтәсе килә, мин беләм ди. Ягъни шуның белән, шу әйтүе белән ул исламнан чыгып китә. Һәм кемдә кем шулай шу сихерчегә бара икән, һәм аның әйткән сүзенә ышана икән, шулай ислам диненнән чыгып китә. Шуңа күрә бу сихерчелек бик куркыныч, шушы менә күрәзәтчелек, шуңа күрә сез шу кагыйдәне аңлаусыз икән, менә шу кагыйдәләрне беләсез икән, инде менә кемдә кем әйтә, мин киләчәкне беләм, мин менә шушы нәрсә булачагын синең белән беләм дип әйтә икән, син уже беләсең, бу кеше уже диннән чыгып китә. Һәм син инде үзеңне шу сакларга тиешсең, шу әйбергә барырга, алардан ерак булырга һәм аңлатырга. Бу диннән чыгара торган әйбер. Һәм мин моңа берничә дә якынаймыйм дип, һәм балаларны моңа өйрәтергә кирәк. Аллаһтан башка бер кем дә киләчәкне белми. Нәрсәдә телисең икән? Аллаһтан ихластан сора. Аллаһ Субханаһу ва Тааля ризык бирүче. Аллаһ Субханаһу ва Тааля безне ашатып торучы, киендереп торучы. Аллаһ та сине калдырмас иншаллах. Һәр вакытта дагы Аллаһ Субханаһу ва Тааляга генә мөрәҗәгать итәргә кирәк һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля белән генә бәйләргә кирәк барлыкны. Һәм ахырда әйтеп китәсем килә, әмма күфрлек шулай ук ике төргә бүленә, үзенең мәгънәсе белән. Biz әйттек, менә бу сәбәпләр аркасында 5кә бүленә дидек. Әмма шулай әйтегез, күфрлек үзенең хөкеме һәм мәгънәсе буенча 2гә бүленә. Ул зур күфрлек һәм язып куйгыз, зур күфрлек диннән чыгара. Ул инде менә ниндидер кабергә сәҗдә кылу, яисә менә шу әйткәнемчә сихерчелек белән шөгыльләнү, яисә кеше әйтү, мин Аллаһка ышанмыйм дип әйтү, яисә кайбер кешеләр әйтәләр, хәләлне харам диләр, харамны хәләл диләр. Ягъни менә булар барысы да диннән чыгара торган, ягъни зур күфрлек булып тора. Кемдә кем аны эшләде инде ул мусульман булып саналмый. Кемдә кем Аллаһка ширк кылды, Аллаһтан башка кемгәдер гыйбадәт кылды, Аллаһтан башка кемгәдер курбан шалды, Аллаһтан башка кемнәндер дуга сорады, инде ул кеше мусульман булып саналмый. Ул зур күфрлеккә баткан була. Әмма икенчесе ул кеше күфрлек. Язып куйгыз, кеше күфрлек ул кешене ислам диненнән чыгармый. Әмма нәрсә керәсен кеше күфрлеккә? Кемдә сораган ки, нәрсә кеше күфрлек дип. Һәм монда галимнәтләр күп асылда Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәм пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям кеше күфрлекне әйтәләр иде, ул зур гөнаһлар. Мәсәлән, кеше үтерү, мәсәлән, шулай ук мунафикларның сыйфатларыннан булып тора, әгәр дәген ул сөйли икән алдалый, әгәр дәген нәрсәдер ышаналар икән, ул кешеләргә хыянәт кыла, әгәр дәген берәр нинди шундый әйтик килешү сөйләшкән икән, килешкәннәр икән, ул аны боза. Менә бу Рәсүләлләһ мунафикларның сыйфатлары булып тора. Һәм бу кеше күфрлеккә керә. Ягъни кеше күфрлек ул зур гөнаһлар. Әмма зур күфрлек инде ул кешене ислам диненнән чыгара, әмма кеше күфрлек кешене ислам диненнән чыгармый, әмма дә ләкин алар зур гөнаһлар. Ягъни шулай ук кирәк түгел, менә нишләп кайбер кеше сораган ки, нишләп Аллаһ Субханаһу ва Тааля аларны күфрлек белән дип аталган? Мәсәлән, Рәсүлуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кемдә кем тәкәббер булды, яисә кемдә кем үзенең мәсәлән күршесеннән начар мөнәсәбәттә булды, ул җәннәткә керми дип. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, монда күфрлек, шушы менә җәннәткә кермәү, инде бу шушы кеше күфрлек турында бара. Шуңа күрә бу нишләп Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям шушы күфрлек дип буларны атаган, аларның куркыныч икәнлегенә, шу зур гөнаһларның дагы бик куркынычлары бар. Бу күрсәтеп тора, шушы зур гөнаһларның иң куркынычларын безнең шәригатьтә күфрлек дип атала. Әмма дә ләкин әйткәнебезчә, кайберләре ислам диненнән чыгара, зур күфрлек, әмма кеше күфрлек ислам диненнән чыгармый. Ягъни асылда шуны белеп туру җитә, һәм асылда һәр кешедән ерак булырга тиеш шу гөнаһлардан. Һәм ахырда 10нчы кагыйдә, кыска гына кагыйдә, әмма бик шушы китапта миңа бик ошады нәрсәсе белән шейх менә шушы Тәүхид әл-Улуһи һәм Тәүхид әр-Рубубиянең кагыйдәләрен шушы кагыйдә белән бетерә. Языгыз, тәүхид камил була,
әгәр дә кеше һәр нәрсәдә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям артыннан иярсә, шул вакытта гына безнең тәүхидебез камил була. Әгәр дәген кеше әйтә икән, мин мәсәлән бу әйбердә, шушы әмердә Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва саллям артыннан иярмим дип, яисә хәзер менә бик күп таралган. Инде бу ислам дине, Коръән һәм сөннәт инде ул бит инде 1000 ярым элек ел килгән, алдан килгән. Инде күп әйбер үзгәреп бетте. Инде хәзер кешеләр инде самолетларда ашып йөриләр, машиналарда йөриләр. Инде хәзер туры килмәскә дә мөмкин безнең хәзер заманга дип әйтәләр. Бик күп шул әйбер таралган. Әмма кемдә кем булай дип әйтә һәм ышанмый, без нәрсә дибез? Аның тәүхиде димәк камил түгел. Ни өчен? Чөнки безнең бу шәригать кыямәт көненә кадәр Аллаһ Тәгалә индергән. Һәм безнең шулай ук мәшһүр татар галимебез Ризаэддин Фәхреддин дигән, хәтта әйтәләр, үз заманында иң беренчеләрдән булып әйткән, Коръән һәм сөннәт безнең бөтен заманга да туры килә. Безнең бөтен Рәсүл заманында даган, 100 ел үткәчтәген, 1000 ел үткәчтәген һәм кыямәт көненә кадәр дәген ул туры килә һәм ул әйтә, менә бу шәригатьнең мөгъҗизасыннан булып тора. Карап карагыз, 1000 ярым ел үткән, безнең Коръән бер хәреф тә, бер хәрәкәт дә үзгәрмәгән. 1000 ярым ел үткән, хәдисләребез ничә Рәсүл әйткән, шулай иснат белән барып җиткән. Шулай бит. Анда бер хәреф тә, бер нәрсә үзгәрмәгән. Шуңа күрә ул кыямәт көненә кадәр Аллаһ Субхаһу тәгалә нәрсә ди? Вәгъдә итә, аны саклыйм дип. Һәм менә безнең галимебез дигән шуңа басым ясый. Без Коръән һәм сөннәткә ияргә тиешбез. Әмма Коръән сөннәт кем аңлавынча? Сахабалар аңлавынча. Табигиннар ничек итеп аңлаган шу Коръән һәм сөннәтне? Һәм аннан килгән зур-зур имамнарыбыз һәм зур-зур галимнәребез ничек шу Коръән һәм сөннәтне аңлаган? Шулай итеп барсак, Коръән сөннәткә нык тотынсак, һәм шушы алар аңлавынча, сәләфләребез аңлавынча аңласак, инде менә бу туры юл була. Һәм ул кыямәт көненә кадәр шушы тотынырга тиешле безнең шәригатебез булып тора. Шуңа Аллаһ Субхаһу тәгалә безне шушы Коръәндә һәм сөннәттә нык булган һәм сахабалар ничек табигиннар аңлаган, шулай итеп аңлаган кешеләрдән булырга насыйп әйләсен һәм Рәсүлбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән, аның сахабалары белән, зур-зур нәбез яраткан имамнарыбыз белән, зур-зур галимнәребез белән Аллаһ Субхаһу тәгалә безне кыямәт көнендә бергә торгызсын, алар белән бергә хисапсыз җәннәткә кертсен. Менә бу күрсәтеп тора, без аларны ничек яратабыз, һәм аларны ияргә тиешбез. Һәм безнең киләсе кагыйдә, инде ул 18нче кагыйдә, ул Аллаһ Субхаһу тәгалә исем сыйфатлары белән бәйле. Шейх Тарик Аль-Кахтани монда әйтте, Аллаһ Субхаһу тәгалә исем сыйфатларында кагыйдәләр бик күп һәм алар бик авырлардан санала. Шуңа гади халыкка шейх үзе әйтте, ягъни җиңеләйтеп бирергә кирәк шушы кагыйдәләрен диде. Шуңа күрә кыскартырга тырышам, әмма асылларын бәрү җиткерә кирәк. Асылда тәүхиднең әсма сыйфатта һәм шу кагыйдәләрдә әйтеп исем сыйфатта кешеләрнең бик күп уйланып, үзенең акыллары белән керү ислам динендә тыела. Ягъни кеше Аллаһның нинди икәнлеген уйлыйлар, кайберләр Аллаһ сакласын, кайберләр Аллаһны нәрсәдер белән чагыштыралар, яисә Аллаһ турында гыйлемсез сөйлиләр. Ничә Аллаһ Тәгалә моны үзенең Коръән Кәримдә харам ди. Ягъни ولا تقف ما ليس لك به علم дип Аллаһ Коръән Кәримдә әйтә. Ягъни гыйлемсез нәрсәгәдер иярмә, нәрсәдер сөйләмә, илля мәгәр синең гыйлемең юк икән бу мәсьәләдә. Бигрәк тә Аллаһ Субхаһу тәгалә турында. Әгәр дә Аллаһ Субхаһу тәгалә турында гыйлемсез сөйлибез икән, бу Аллаһ Субхаһу тәгалә каршында бик зур җинаят булып тора. Кеше турында әгәр дә гыйлемсез сөйлибез икән, бу гайбәт була, зур гынах булып тора. Аллаһ турында сөйләсәк нәрсә инде бу? Бу иң зур гынахларның гынахы, иң зурысы булып тора. Шуңа күрә асылда шушы менә исем сыйфатларның кагыйдәләрен үтәбез. Ни өчен? Менә шунда гыйлемсез кирмәс өчен. Һәм нәрсәдә безгә ярый, нәрсә безгә ярамый, шуны кыскача үтеп китербез иншалла. Шулай ук менә бу 18нче кагыйдә булып тора. Аллаһ Субханаһу ва Тааляның исем һәм сыйфатлары фақат Коръәннән һәм сөннәттән генә алына. Аллаһның исем сыйфатлары фақат Коръәннән һәм сөннәттән генә алына. Коръәннән дигән сүз инде ул, димәк, Аллаһ Субханаһу ва Тааля үзен ничек сыйфатлаган, нинди исемнәр белән үзен сыйфатлаган әйткән, атаган. Һәм шулай ук Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва саллям, ул Аллаһ Субханаһу ва Тааля турында иң күп, иң яхшы белүче аның мәхлукаты булып тора, бәндәсе булып тора. Һәм ул гына Аллаһ Субханаһу ва Тааля турында безгә караганда, башка кешеләргә караганда күбрәк белә, һәм ул Аллаһның иң яраткан кулы, һәм ул вахисез, ягъни аңа шу вахи иңеп кенә шушы Аллаһтан. Ул шуны Аллаһ турында сөйли иде. Шуңа күрә
Ул шушы хадисләрдән, сахих хадисләрдән генә шушы исемнәре алына һәм сыйфатлары алына. Һәм гакыл белән бер нәрсәдә уйлап чыгару ярамый. Кайбер кешеләр әйтәләр, менә Аллаһ ул акыл иясе дип. Яисә кайбер әйтәр Аллаһ Тәңре дип. Ягъни Аллаһның исемен әйтәләр шулай. Аллаһ үзен шулай атаганмы Тәңре дип. Коръәндәме, сөннәттәме? Яисә бөек инженер дип. Инде хәзер яңача шулай әйтәләр. Чөнки ул барлык дөньяны барлыкка китергән, бөтен әйберне үз урынына куйган. Әгәр дә һәр әйберне Аллабыз икән инде идеальный була алмый, инде ул шу бөек инженер дип. Яисә бик яхшы уйлап чыгарушы диләр. Бу Аллаһның исем сыйфатлары түгел. Аллаһ субханала ва тааля үзен Әл-Алим дигән, Әл-Хабир дигән, барлык нәрсәне белеп торучы. Шулай бит. Әс-Сами', Әл-Басир дигән, барлык нәрсәне ишетеп торучы, барлык нәрсәне күреп торучы. Ул Ар-Рахим, Ар-Рахман, ягъни иң рәхимлесе, иң рәхмәтлесе, бөтенесе бу кем? Аллаһ субханала ва тааля. Шуңа күрә менә бу кагыйдә 18-нче, ягъни Аллаһ субханала ва тааляның исем сыйфатлары фақат кайдан гына алына? Коръәннән һәм сөннәттән генә. Һәм гакыл белән мин булай дип уйлыйм, кемдер әйтә, мин булай дип уйлыйм, ул мондыйдыр, тегендей дип, ягъни шушы әйберләр безнең динебездә ярамый. Һәм 19-нчы кагыйдә Аллаһ субханала ва тааляның бөтен исем сыйфатлары камиллеген күрсәтә. Ягъни Аллаһның бөтен исем сыйфатлары камиллегенә дәлил булып тора. Һәм аларда бер кимчелек тә юк. Языгыз, Аллаһның барлык исем һәм сыйфатлары аның камиллегенә дәлил булып тора. Һәм шушы исем һәм сыйфатларда бер нинди кимчелек тәгән, бер нинди начарлык тагын, һәм бер нинди җитешсезлек тәгән юк. Әгәр дә карап караса, Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala фақат үзен иң яхшы сыйфатлар белән сыйфатлый, иң камил сыйфатлар белән генә. Һәм аларның сыйфатларында бер нинди шушы кимчелек тәгән, ягъни табып булмаячак. Кемдә кем әйтә, менә Аллаһ шундый начар дип, нәрсә дип, инде ул шулай ук күферлеккә батырга мөмкин. Шуңа күрә бу шулай ук зур кагыйдә булып тора. Иншаллаһ Аллаһ Кур'ан кәримдә әйтә: "Валиллаһи мәсәлул а'ла" ди. Ягъни Аллаһ Subhanahu wa Ta'alaның иң яхшы, иң камил сыйфатлары ди. وهو العزيز الحكيم دي هم قدرتلي هم حكمتلي إن حكمتلي ذاتي هم شلای إنشي ترب عالمlar tefsir kılalar Allah Teala şu mesel a'la en yaxşı sıfatları yani en yaxşı en kamil sıfatları bulup tura dip. Hem bizning şulay 20-nchi qoida endi Allohning ism sifatlari tugal son bilan gina chekli tugul. Allohning ism sifatlari tugal son bilan gina chekli tugul. Menga dalil Nişi kitap Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bukhari ham Muslim şu getirgen hadislarda ayta qiyomat kunida men de Allah subhanahu wa taala qarşısına kelirmen dey ham Allah subhanahu wa taala şefaat qilirga so'rarmen dey ham men de secdega ketib Allah subhanahu wa taalaning barliq bilgan sifatlarini dey aytib dey so'rarmen ham bilmagan min aldan bilmagan ham Allah subhanahu wa taala men shu vaqtda oshirdi şuşu Allohning ism sifatlari bilan Allohdan so'rabdi Allah subhanahu wa taala menga dey inshaalloh dey şuşu o'zining ruxsatini berdi ham meni shafaat qila boshlarman dey hamma bu dalil bo'lib turib Allohning ism sifatlari tugal son bilan chekli tugal hamma kimdir aytirgan mumkin shunday hadis bor deb ayyo shulay sahih hadis bizning shulay Buxoriy Muslimdagilar Rasululloh sallam ayta inna lillahi 99 isman dey shunday Allah subhanahu wa taala 99 ismi dey kimde kim alarını sanıydı şul cennetke kiradi. Yani bunun için onlarga hem Şeyh Muhammed Salih Al-Uthaymin bunu anlatıp gitti. Bunda kimde aytırgan mümkün değil. Mana diye Allah Subhanahu 99 gana ismi var iken dipti. Eyye bu hadis dürüz. Bunu Resulullah sallam etken. Ama bu 99 gana isim diyen söz tugul. Kişi mine eğer de aytayken mine benim 100 sum akşam var. Min onu sadakaga hazırladım deyip. Bundan kişi anlaymadı bu kişinin 100 güne sum akşa ekenligini. Yok dey. Ol faqat şuşa 100 sum akşanı gana sadakaga hazırlap koygan. Ama onun uyunda milyon akşasıdır belki. Biz bilmiyoruz. Ham bunda şulay yok. Allah Subhanahu ayta men 99 ismim var dey. Yani ham men dey kimde kim Allah'ını sanı dey. Şul dey cennetke kiradi. Ham yazıp koyuyoruz närseni anlata ulanı sanı degan söz. Qaybi kişi ayta men 99 ismini sanıyım eken dey. Endi bu cennetke kirgen bulayın deyip yani sanap plan çıgam deyip. Yok alimler aytlar sanav degan söz mında dey 3 ma'naga ega deyip. Birinchisi yatlav şuşu isimlerini yani bilu. Yani şuşu isimler aytganimcha Qur'ondan ham sunnatdan olina. Biz alarni yatlaymiz. Şunu bilirge kerak şuşu nidi isimler ekanligini. Ikkinchi ma'nasi alarning ma'nasini anglav.
Шушы санау дигән сүзнең. Менә син әйтәсең: Ар-Рахим, Ар-Рахман. Минем гөнаһларым гафу ит, я Раббым дип. Ягъни шушы исем сыйфатларны әйтеп, аларның мәгънәсен аңлыйсың. Ягъни кеше исем сыйфатны әйтте икән Аллаһның, һәм ул аңларга тиеш, белергә тиеш, өйрәнергә тиеш. Нәрсәне аңлата шушы исем һәм сыйфат. Һәм өченчесе аның буенча гамәл кылу, дуа кылу. Шушы менә бу исем сыйфатлар белән. Һәм Аллаһның исем сыйфатлары әйткәнемчә ул иң камил исемнәр һәм сыйфатлар. Шуңа күрә менә без дуа кылганда мәгънәсен аңлап калсак шу дуаларны, инде ул бик камил, бик яхшы рәвештә булыр. Һәм кемдә кем әйтергә мөмкин, менә без хәдисләр күргәнебез бар, анда менә 99 исем санап китә дип. Асылда галимнәр әйтәләр, бер хәдис дигән шушы исем сыйфатлар белән саналган хәдисләр, алар сахих түгел. Ягъни менә әйтәм, 99 исем дип килә дә, кайберләре менә шушы хәдистән соң санап китәләр, менә шу 99 исемне. Шейх Ибн Утаймин шулай әйтә, бер хәдис сахих түгел, әмма без ди менә Коръән укыганда, хәдисләр укыганда шу исемнәрне күрдек икән ди. Инде без шушы исемнәрнең мәгънәсен аңлап, Аллаһтан шушы исемнәр белән дуа кылырга тиешбез ди. Һәм ул Аллаһның үзенә күрә бер хикмәте булып тора ди. Менә кеше үзе эзләнергә тиеш, үзе менә шушы Коръәнне яратырга тиеш, үзе укырга тиеш, үзе мәгънәсен аңларга тиеш, һәм үзе шушы Аллаһ Субхаһу Тааляның исем сыйфатларын аңлап, күбрәк дуа кылырга тиеш. Менә бу шушы Аллаһ Субхаһу Тааляга камил гыйбадәт кылудан булып тора, иншаллах. Һәм безнең 21-нче кагыйдә: Аллаһның барлык исем сыйфатлары ничек Коръәндә һәм Сүннәттә килә, шулай итеп мәгънәсе аңланырга тиеш. Менә Аллаһ Субхаһу Тааля әйтә, без шулай аңларга тиеш, ничек итеп килә. Әмма нинди юл һәм ничек итеп һәм нинди рәвештә без аны белмибез. Ягъни ул гыйлем безгә яшерен. Ягъни Аллаһның без сыйфатларын без Аллаһ, ягъни шушы гамәлне ничек эшли икәнлеген, яисә Аллаһны күргәнебез юк, шулай бит. Әмма Аллаһ әйтә: Лейса камислихи шей'ун ва хува ас-сами'ул басир ди. Ягъни Аллаһ Субхану әйтә, Аллаһка тиңдәш, Аллаһка охшаган бер нәрсә дә юк. Менә кайбер кеше Аллаһның күз алдына китерә, әмма асылда белергә тиеш, Аллаһка охшаган бер нәрсә дә юк. Ва хува ас-сами'ул басир. Аллаһ әйтә, һәм ул иң яхшы ишетүче һәм барлык нәрсәне күреп торучы. Ас-сами'ул басир. Бу кагыйдә ни өчен монда килгән? Асылда аңлатып китәм, шушы менә ничек аңланырга тиеш шушы Аллаһ Субхану Тааляның исемнәре һәм сыйфатлары. Ягъни Аллаһ Субхану әйткән икән, Әл-Алим дип. Яисә Аллаһ Субхану әйткән икән, Аллаһ Субхану мәсәлән, мин сезне ике кулым белән яраттым дип. Без нәрсә дибез? Аллаһ Субхану Тааляның шушы ике кулы бар. Әйе, ул чөнки ул Коръәндә һәм Сүннәттә килә. Аллаһ әйтә, мин дә сезне ике кулым белән яраттым ди. Биядәй дип килә, ике кул белән дип. Әмма нинди ул куллар? Без аның турында белмибез. Чөнки без аны күргәнебез юк, һәм Аллаһ аның турында яшергән. Шуңа күрә нинди ул куллар, нинди ул Аллаһ дигән сорау безнең булырга тиеш түгел. Чөнки Аллаһ әйтә, лейса камислихи шей'ун ди. Аллаһ Тааляга охшаган бер нәрсә дә юк ди. Һәм без беләбез, Аллаһ Тааля бу дөньяда бер кем дә күрмәде. Һәм иншаллах без Аллаһ Тааляны җәннәттә күрәчәкбез, барыбыз дагы ничек хәзер айны күрәбез. Шулай ук хәдистә килә, һәрбер шушы җәннәткә кергән кеше Аллаһ Субхану Тааляны күрәчәк ди, ничек иттереп без айны күрәбез хәзер, ягъни төннә белән күрәбез Аллаһ айны, һәм бер кем дә берсе нитми. Ягъни кымаушы аламый шушы айны күрергә, һәм шулай ук Аллаһ Субхану күрәчәкбез иншаллах. Әмма бу дөньяда бер кем дә күрмәгән һәм Аллаһны без күрәбез дип, яисә Аллаһ Субхану шундый икән дип әйтү шулай ук безнең шушы динебездә ярамый. Һәм шулай Аллаһ Субхану әйткән, мәсәлән, Аллаһ Субхану һәр төннең 3-нче өлешендә шушы җиргә төшәчәк һәм әйтәчәк: "Кем миннән сорый ди? Мин ди шуңа ди. Дуасына җавап бирәм ди. Кем нинди дуа кыла ди? Ягъни шу дуасына җавап бирәм ди. Кемгә нинди мохтаҗ бар ди? Аллаһ әйтә, мин ди җавап бирәм ди һәм нәрсә телим, минем кулым бирәм ди." Һәм шулай ук без беләбез, Аллаһ Субхану төшә. Бу сахих хәдистә килә, Бухари, Муслимдә. Аллаһ Субхану һәр көнне төннең 3-нче өлешендә төшә. Әмма ничек төшә? Кайберләр әйтәләр, баскычы бармы дип көлгән булалар шулай диннән. Ягъни без әйтәбез, Коръәндә килә төшә дип, димәк төшә. Әмма ничек иттереп икәнен без белмибез, һәм безгә ул әйбергә керү ярамый. Шулай моңа дәлил булып тора. Имам Малик рахимахуллахка бер кеше килә дигән, "Я Имам Малик ди, Аллаһ ди үзенең гаршына югарылган ди." Ягъни гарш дигән сүз, ягъни шушы патшалар утыра торган, шушы менә
шушы утыра торган тәхет дип әйтик инде. Ничек ул югарылган дип, ничек ул булган ди. Имам Малик ачулана һәм әйтә: билгеле ди Аллаһның ди шу тәхеткә югарылганы ди. Ягъни билгеле ди. Әмма ничек икәнлеге билгеле түгел ди. Һәм шулай сорап утыру, ничек ул менгән, ничек ул булган дип, ул ди бидгат булып тора ди. Бидгат ди. Һәм мин ди сине ди бидгат әһелләреннән күрәм ди. Һәм бу кешене минем мәҗлисемнән, шушы гыйлем бирү мәҗлисеннән чыгарыгыз дип куып чыгара. Карагыз галимнәр ничек эшли торган булганнар. Әйе, Коръәндә сөннәттә килә. Аллаһ Тәгалә төшә дип, Аллаһ Тәгалә югарылган дип, Аллаһ Тәгалә ике кулы бар дип, Аллаһ Тәгалә күреп торучы, ишетеп торучы, әмма ишетүе безнеке кебекме? Ишетеп тору аның этләрнеке кебекме, Аллаһ сакласын? Юк, аңаның шушы аның кудрәтенә хас булган ишетү белән ишетә Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә аль-Басир ди, ягъни күреп торучы барлык әйберне ди. Аллаһ Тәгалә безнеке кебек күрәме? Менә без стена аша күрә алмыйбыз. Шулай бит инде. Әмма Аллаһ Тәгалә барлык нәрсәне күреп тора. Ягъни үзенең кудрәтенә, үзенең камиллигенә хас күрү белән генә күрә. Үзенең камиллигенә, үзенең кудрәтенә хас булган ишетү белән генә ишетә. Әмма нинди ул, ничек иттереп ул аны шулай дип ишетә, ничек итеп күрә? Валлаһу а'лам. Без аны белмибез. Аллаһ Тәгалә безне яшергән. Һәм галимнәр әйтәләр, безнең акыл асылда аны аңлап бетерә алмый. Аллаһ Тәгалә үзенең хикмәте белән ул нәрсәне яшергән. Шуңа күрә менә бу бик мөһим, бу безнең акыйда булып тора. Без шушы исем сыйфатларны раслыйбыз. Ничек алар Коръәндә һәм сөннәттә килә? Әмма ничек икәнлеген кайфия дип атала гарәпчә. Ничек иттереп ул аны эшли? Ничек иттереп ул барлыкка килә? Без аны белмибез һәм аның турында шушы аның турында өйрәнеп интеп, шуның турында уйланып, шуның турында һаман сөйләшеп, ул шулай ук диндә тыелган әйбер. Ягъни без Аллаһның беренчелеген белә алмыйбыз. Чөнки кайбер менә фәлсәфәчеләр чыккан булганнар, алар менә әйтәләр, Аллаһ инде ул шундый, инде ул менә теге шулай иттереп Аллаһны мәхлукка ошата башлаганнар. Шуңа күрә менә язып куегыз, Аллаһның исем сыйфатларында кешеләр үшкә бүленәләр. Аллаһның исем сыйфатларында кешеләр үшкә бүленәләр. Беренчесе ул әһлү тәшбих дип атала. Әһлү тәшбих дигән сүз, ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләне мәхлуклары кебек иттереп сыйфатлыйлар. Ягъни әйтәләр, Аллаһ ул кеше кебек. Аның кулы бар, сакалы бар. Аны хәтта ясап та куялар кайберләре аны. Шуңа ясап куйган сыннарга табыналар, кайберләре рәсемнәр ясыйлар. Һәм әйтәләр, инде менә Аллаһ ул кеше кебек, яисә Аллаһ шул кеше кебек сөйләшә, кеше кебек күрә дип, аның куллары бар дип, безнең куллар кебек куллары, тырнаклары бар, сөйләшә икән димәк, аның теле бар, теше бар дип, шундый сүзләр әйтәләр Аллаһ сакласын. Һәм асылда бөтен мөселман галимнәре андый кешене күферлеккә чыгаралар. Андый кеше инде хилафсыз ул кеше кафир була. Кемдә кем Аллаһны, аның яраткан мәхлукларына ошата икән, ул аның кебек дип әйтә икән, инде ул кеше бер нинди хилафсыз инде күферлеккә баткан була. Шуңа бу бик куркыныч. Һәм әмма икенче төрләре шу кешеләрнең инде ул әһлү тәгътил ва тәхриф. Алар нишлиләр? Алар әйтәләр, менә Аллаһ әйткән бит, Аллаһ да сөйләшә дип. Без аны андый сыйфат белән сыйфатлый алмыйбыз. Ни өчен? Әгәр сөйләшә дип әйтәбез икән, димәк аның теле булырга тиеш, теше булырга тиеш, аның үпкәләре булырга тиеш һава чыгыр өчен. Юк, алай әйтергә ярамый. Монда ниндидер башка мәгънәдер. Әйдә без аны башка мәгънә белән әйтик диләр. Һәм шуның белән шушы дөрес мәгънәне ягъни үзгәртәләр. Монда инде сөйләшә дип әйтмик, әйдә Аллаһ Тәгаләнең кудрәте бар дип әйтик. Ягъни шулай Аллаһ Тәгалә безне ике кул белән яраткан дигән аятны алар әйтәләр. Юк инде Аллаһ Тәгалә безне ничек ике кул белән яратсын, аның тырнаклары була, алайса куллары була. Алай булмый бит инде. Әйдә монда шулай ук көч һәм куәт дип кенә әйтик дип әйтәләр. Һәм шуның белән Коръәндә һәм сөннәттә килгән шушы исем һәм сыйфатларны үзгәртәләр, кабул итмиләр, дөрес түгел дип әйтәләр һәм башка мәгънә бирәләр. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә менә Ар-Рахман аля гарш истава ди Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә гаршка югарылды ди. Аллаһ Тәгалә исбат итте. Һәммә малайкалар юк инде, ничек инде Аллаһ Тәгалә күккә менде, ягъни шу тәхетенә югарылды, ничек инде ул була ала дип инде һәм нәрсә диләр? Ягъни монда башка мәгънә, ул Аллаһ Субханаһу Тәгалә шушы нәрсәне яулап алды. Ягъни кем беләндер сугышып яулап алган кебек шушы мәгънәне бирәләр, истәвәсенә истәүлә диләр. Һәм моңа берни дәлил дә юк, Коръәндә һәм сөннәттә дигән, һәм хәтта гарәп телләрендә дигән берни дәлил юк. Булар аны каян алдылар? Ни өчен әйтәләр? Юк инде безне Аллаһ югарылды дип әйтә алмыйбыз, чөнки инде ул аны үзенең мәхлуклары белән ошаткан кебек була дип.
Ничек инде Аллаһның Кур'ан-ы Кәримдә 7 урында әйтә шушы сүзне. Һәм сез әйтәсез, бу дөрес түгелме дип. Һәм Аллаһ Субхаһу тааля безгә Кур'анны җиңел итеп аңларга, әфәлә ятадаббарунал Кур'ан ди. Аллаһ сез Кур'ан туна уйлап карамыйсызмы аятлары турында, мәгънәләре турында ди. Ягъни асылда без әйтәбез, Аллаһ Тааля югарылган әйтте безгә, бер нинди дәгән безнең монда шик юк. Әмма ничек менә ул, ничек төшә ул, без аны уйларга ярамый безнең. Безгә аны туры әмер ителмәде. Һәм Аллаһ да үзенең хикмәте белән аны яшерде. Шуңа күрә бу эш, ягъни бик куркыныч эш. Һәм без гыйлемсез бу Аллаһның исем-сыйфатларын үзгәртеп, яисә Аллаһ Субхаһу тааля башка нәрсә дип, һәм сезгә моны кем әйтте? Сахабалар шулай әйттеләрме, юкмы? Рәсул сан шулай дип әйттеме, юкмы? Юк, әйтмәделәр. Безнең имамнарыбыз, безнең акыйда, менә бу 3нче төркем, ул әһле сунна. Алар нәрсә диләр? Без Аллаһ Субхаһу тааля исем-сыйфатларын ничек килә безнең шаригатьтә, шулай әйтеп мәгънәсен аңлыйбыз. Әмма ничек ул, нинди рәвештә һәм ничек иттереп булачак икәнлеген, һәм ничек иттереп шушы гамәл эшләнә икәнлеген без белмибез. Менә бу әһле сунна вал җаманың акыйдасы, һәм бу шулай әйткәнемчә бөтен пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең, сахабаларның, табигиннарның, һәм имамнарыбызның, Имам Ахмад булсын, Имам Абу Ханифа булсын, Имам Шафии булсын, Имам Малик булсын, бөтен аларның акыйдалары булып тора. Бу шуңа бик мөһим. Һәм ахырда гына әйтеп китәсем килә, шуңа менә дәлилләр. Без асылда мәхлукларның дагы ничек иттереп кайбер гамәлләрне эшләгәнен белмибез. Ничек инде без Аллаһ турында уйлый алыйк. Ягъни жан турында мәсәлән. Без бөтенебез беләбез, безнең эшебездә һәрберсенең жан бар. Әмма нинди ул? Ничек ул? Ничек ул чыга? Нинди кыяфәттә ул? Без аны әле дәгән шушы менә гыйлем алга китү рәвешендә нинди микроскоплар, телескоплар уйлап чыгарып тагын, нинди томографиялар, магнитный нәрсәләр уйлап чыгардылар, рентгенлар, әмма дә аңа карап, жанны әле бер кемдәген тасвирлаганы юк. Жанны тәфсиллап әле бер кемдәген безгә аңлатканы юк. Шулай бит? Аллаһ Тааля яшергән. Чөнки Аллаһның хикмәте ул безгә жан турында гыйлем яшерелгән. Ничек инде син Аллаһ турында хәзер сөйли аласың, әле син жан турында да гыйлемең юк. Шулай фәрештәләр турында. Рәсул саллаллаһу әйтә, кайбер фәрештәләрнең ди 2 канаты ди, кайбер фәрештәләрнең 3 канаты ди. Менә 3 канаты ничек күз алдына китерәсең? Бу мәхлук бит әле, бу Аллаһта түгел. Ничек син күз алдына? Кайбер фәрештәләрнең 600 ди канатлары бар ди. 600 канат. Син аны күз алдына китердеңме, юкмы? Син аны күргәнең бармы, юкмы? Бу мәхлук кына бит әле. Ничек инде син Аллаһ турында шулай иттереп уйлана аласың, Аллаһ турында шулай сөйли аласың гыйлемсез? Ягъни шушы күз алдына китереп, яисә Кур'ан һәм сүннәтне үзгәртәсең. Юк, монда булай аңлашылмый дип, монда башкача аңларга кирәк дип. Хадислар килә икән. Юк, бу хадисны алмыйбыз, хәбәру әхәд диләр. Хәбәру әхәд дигән сүз, ягъни хадис изнатта, ягъни шушы бер генә сахаба икән, мәсәлән Умар радиллаһу анһу, яисә башкалар, һәм әйтәләр, бу хадисны кабул итмибез, моны бер генә сахаба китергән диләр. Бу шулай хата булып тора. Бер генә сахаба китерсә дә, аның хадисе алына. Һәм шулай ук үлем фәрештәсе. Сез беләсезме, хәзерге вакытта һәр секунд сайын дөньяда 2 кеше үлеп тора. Һәр 1 секунд үтте 2 кеше үлде. Бер дип әйттек, уже 4 кеше үлде. Тагын бер дип әйттек, инде 6 кеше үлде. Һәр секунд сайын 2 кеше үлеп бара дөньяда. Ничек үлем фәрештәсе аларның жаннарын ала? Берсе Африкада үлде, берсе Бразилиядә үлде, берсе анда Кытайда үлде, берсе Индиядә үлде, берсе Россиядә үлде, берсе Татарстанда үлде, берсе Саудиядә үлде. Ничек фәрештә бөтенесен өлгерәсен, үлем фәрештәсе бөтенесен алырга? Һәр секунд сайын 2 кеше үлеп бара. Менә 1 секунд 2 кеше үлде, 1 секунд 2 кеше үлде. Без аны күз алдына китерә алмыйбыз. Ничек син Аллаһ турында күз алдына китермәкче буласың? Ягъни менә бу кай вакытны кешеләр үзләренең акылларына шушы менә таянып, бик куркыныч шушы акылын Кур'ан һәм сүннәткә караганда өстен куя башладылар. Шуңа күрә менә асылда без Кур'ан һәм сүннәткә ияргә тиешбез. Һәм икенче дәлил дип әйтик, шушы менә әһле сунна вал җаманың әйткән сүзләренә. Алар әйтәләр, менә мәсәлән, Аллаһ Субхаһу тааляның йөзен бар дип, Аллаһ Тааляның йөзе бар дип исбатлыйбыз икән, без инде кешенең битен күз алдына китерәбез, борыннар, иреннәр дип. Һәм без әйтәбез андый кешеләргә, туктап торыгыз. Менә сез әйтәсезме, кешенең бите бар дип? Әйе, кешенең битен күп беләсез. Мәсәлән, этнең бите бармы? Әйе, бар диләр. Этнең бите кешегә ошаганмы? Юк, ошамаган диләр. Яра, мәсәлән, чебеннең бите кешегә ошаганмы? Яисә маймылның бите эткә ошаганмы? Ягъни берсе белән бер-берләре арасында бинди зур аерма. Шулай бит. Хайваннарны алыйк, бөҗәкләрне алыйк. Хәтта менә әйтәләр, китапның бите диләр. Шулай бит. Китапның бите кеше бите кебекмени? Ягъни менә шушы Аллаһның йөзе бар дип кенә әйтү
Бу аңлашылмый, без аны кешегә ошатабыз дип. Хәтта китапның бите дәген, яисә этнең бите дәген кешенең битенә ошамаган. Әле бу мәхлуклар гына, әле бар Аллаһның барлыкка китергән затлары гына. Кешенең битенә ошамагач, ничек инде Аллаһның бите, ниндидер Аллаһның барлыкка китергән кулларына, мәхлукларына ошарга мөмкин. Шуңа күрә бу әйбердә без акылыбызны кабызырга тиеш түгел. Әле син мәхлуклар арасында аерма бар икәнлеген аңларга тиешсең. Кая әле син Аллаһ турында шундый сыйфатлыйсың. Шуңа күрә бу бик мөһим, әзрәк авыр булып та тоелырга мөмкин. Әмма без менә шушы үзебезнең акыйдыбызны аңларга тиешбез. Исем сыйфатларда гыйлемсез Аллаһ турында сөйләргә ярамый. Һәм Аллаһны нәрсәгәдер ошатырга ярамый. Һәм шул ук вакытта Коръәндә һәм Сүннәттә килгән сыйфатларны бу дөрес түгел дип әйтү шулай ук ярамый. Ничек инде Аллаһның Коръән Кәримдә әйтә сиңа, Аллаһ Тәбарак ва Тәгалә күреп тора, белеп тора. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең йөзе бар дип, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бөтен күреп тора дип. Һәм кеше киләдән, юк, монда башка мәгънә дип кайберләр әйтәләр. Асылда менә бу безнең акыйдыбыз, һәм моны белергә тиешбез. Ягъни бу әле кыскача гына. Әле бу бик кыскача гына, менә Шейх тагын җәзаһуллаһу хайран әйтеп китте. Гади халыкка менә шу гомумән асылын гына аңлатырга кирәк. Кайберләре шубхатлар китерә, нәрсәләр китерә. Менә бу асылда, әгәр дә моны кеше белсә, шушы кагыйдәләрне әйткәнемчә дәреснең башында ук, без иншааллаһ үзебезнең шушы динебезне, акыйдыбызны, тәүхидебезне шубхатлардан, ниндидер исламнан чыгаручы гөнаһлардан саклыйбыз иншааллаһ. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә безнең шушы дәресләребез, шу китап безнең тәмам, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безнең шушы алган гыйлемебезне хәерле, бәрәкәтле кылсын. Менә бу алган китап шушы безгә һәр вакытта файда китерсен. Һәм киләчәк буыннарга дагы шушы кагыйдәләрне, тәүхидне, диннең асылы булган кагыйдәләрне алып, шушы туры юлда барырга Аллаһ Тәгалә насыйп эйләсен. Ягъни туры юл ул бер генә юл. Менә шу шайтанның шу шубхатларына, исламның дошманнары шубхатларына кергән шубхатлардан үзебезне саклар өчен, үзебезнең динебезне, диннең асылын саклар өчен шу кагыйдәләрне белү кирәк. Һәм шушы кагыйдәләрне белеп үзебез шул шубхатлардан һәм начарлардан ерак булсын. Һәм асылда тәүфик бер Аллаһтан гына. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безнең шушы кылган сәбәпләребезне үзенең изге гамәлләр китабына язып куйсын. Һәм безне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр бер начарлыклардан сакласын. Безне һәр вакыт туры юл белән алып барсын. Һәм безгә шушы үзенең вәгъдә иткән чиксез, хисапсыз җәннәтләренә кергән насыйп эйләсен. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейх.